örnekli gençler. Мен бик тә шатмын. Чыннан да шундый сокланып утырам аларга карап. Аларга барысына да уңышлар телибез. Алдагы тормышларында, эшлисе эшләрендә менә шушы иҗат юлы белән һәрвакыт барсыннар. Авторларның музыка ягыннан тирәнлеге аермачык сизелеп тора. Шуңа күрә потенциал бик зур һәм алардан теккә җырчылар үсеп чыкмаса да, ләкин өметле композиторлар үсеп чыгар дип ышанасым килә. Дикафест миңа ошый. Дикафест